اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барча мактау, хәмд, сәналар безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп торган тәрбиячебез, хуҗабыз булган Аллаһ Субхану ва Тааляның бер үзенә генә тиешле һәм шушы камил, күркәм ислам динен безгә алып килгән, җәннәт юлын безгә күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребезгә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Әлхәмдулиллә, без мусульманнар беләбез, Аллаһы Тәгаләгә дога белән мөрәҗәгать итәргә кирәклеген, бөтен хаҗәтебезне аннан сорарга гына кирәклеген беләбез, аңлыйбыз. Һәм менә пәйгамбәребез дә үзенең хәдисләрендә Аллаһы Тәгаләдән ничек сораган, нәрсә сораган күрсәтеп калдырды. Һәм менә безнең хәдис җыентыкларында пәйгамбәребезнең догалары дигән бүлекләр бар. Һәм пәйгамбәребез дә өммәтенә нәрсә сорарга кушкан яки үзе нәрсә сораган, менә шушы догалар белән танышып китәрбез. Менә бүген дә пәйгамбәребезнең бер доасы белән танышырбыз, өйрәнербез, аны ятларбыз, иншалла. Менә бу дога, менә бу дөньяда кирәкле, бу дөньяда һәм ахирәттә бәхеткә илтә торган дүрт сәбәпне үзенә җыйган. Ул да булса берсе инде хидәят, туры юлдан бару, шулай бит. Менә кеше эзләнә һәр вакытта да, ничек соң дөрес яшәргә, ничек дөрес юлны табырга. Ул күңеле гел эзли, тегеннән укый, моннан сораша, беләсе килә, менә хаклыкны. Минем дөрес итеп яшисем килә, минем туры юлдан барасым килә, ди. Минем адашуларга тегендә монда юлыгасым килми, ди. Һәм беренчесе менә шушы Аллаһ Тәгалә һидәят сорый торган. Икенчесе тақвалык, чөнки тақвалык белән генә җәннәтле булып була. Тақвалык белән генә Аллаһның рәхмәтенә ирешеп була. Һәм өченчесе гыйффәтлек. Гыйффәтлек шушы харамнардан тыелу. Үзебезне Аллаһ Тәгалә ачуын чыгара, Аллаһ Тәгалә ачуын чыгара торган, Аллаһ Тәгалә фәхиш, бозык дигән гамәлләрдән ерак тору. Һәм дүртенчесе инде байлык. Ягъни бу дөньяда яшәр өчен көнебез теге канәгатьлек белән үтсен өчен безгә мохтаҗ булмау кирәк. Чөнки мохтаҗлык булса, шулай ук авыр көнебезне үткәрә. Гел уйлыйсың, шулай бит, ничек кенә акча табырга икән, ничек кенә бу проблеманы чишергә икән. Һәм менә шушы бөтен дөньябыз өчен дә, ахирәтебез өчен дә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва Муслим җыентыгында Абдулла ибн Мәс'удтан риваять ителгән хәдистә сорарга кушты безгә, ничек итеп? Аллаһумма Инни әсьәлүкәл һудә вәт-тука вәл-афафә вәл-гина. И Раббым, дөреслектә мин синнән һидаят сорыйм. Ягъни туры юлдан алып баруны сорыйм. Вәт-тука, тәкъвалык сорыйм. Ягъни тәкъва булырга. Һәм нәрсә өченчесе? Гыйффәтлек. Ягъни гөнаһлардан, харамнардан тыелырга җиңеләйтсәң иде. Чөнки кайбер кеше гөнаһтан, харамнан бик җиңел тыела. Чөнки аңа Аллаһның ярдәме бар. Ә кемгәдер инде бик авыр. Һәм менә бу дога да безгә ярдәм итәчәк шушы фәхешлектән, бозык гамәлләрдән тыелырга. Вәл гыйна, гыйна инде байлык. Ягъни мохтаҗ булмау. Акчага, кешеләрнең ярдәменә хаҗәтебез төшмәү. Һәм тагын бер инде шушы доганы укып китербез дә, аннары һәрберсен инде аңлатырбыз. Нәрсә ул һидаят, нәрсә ул тәкъвалык, нәрсә ул гыйффәтлек, нәрсә ул байлык. Димәк, Пәйгамбәрбез сорарга кушты нәрсә? Аллаһумма инни әсәлүкәл һуда вәт-тука вәл-афафа вәл-гина. И Раббым, дөреслектә мин синнән һидаят, тәкъвалык, гыйффәтлек һәм байлык сорыйм. Иң беренче карап китербез, нәрсә соң ул һидаят? Һидаят ул туры юлдан бару, ягъни хаклык белән хаклык юлыннан алып бару, хаклык белән яшәү, ялганнан ерак тору. Менә бүгенге көндә дә бит инде бик күп ялган, шулаймы? Шушы ялган арасыннан хаклыкны табу кайбер вакытта безгә авырлаша. Чөнки телевизордан да, интернеттан да, гәзитләрдән дә кайбер вакыт бик күп ялганлыйлар. Һәм шушы туры юлны табу, һидаят юлны Аллаһы Тәгалә безне туры юлда алып бару кыенлаша. Әмма Аллаһы Тәгалә тауфик бирә икән, һидаяткә туры юлга бастыра икән, ул күңелебезне ачачак. Безгә дөресен сөйләүче кешеләрне җибәрәчәк, кулыбызга дөрес китаплар килеп керәчәк. Һәм бигрәк тә инде дөрес юлны табырга ярдәм итә ул нәрсә? Әйе, пәйгамбәребез э, Аллаһ субхану ва тааляның китабы һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисләре. Шуңа күрә күбрәк Коръән укыйбыз икән, мәгънәләренә төшенәбез икән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тормыш юлын өйрәнәбез икән, безгә шушы хаклыкны табу күпкә җиңеләя. Һәм менә бу һидаятта бик мөһим. Ни өчен дигәндә, тик томалдан гына Аллаһы Тәгалә көненә биш вакыт намазда һәрбер намазның һәрбер рәкәгатендә һидаят сорарга кушмагандыр. Иһдина сиратал мустәкыйм. Тугры юлдан алып барырга мине һидаяткә күндерсәң дип сорыйбыз, шулай бит? Чөнки менә бүгенге көндә дә төрле секталар бар, шулай бит, төрле тармаклар бар. Тегесе дә үзенә чакыра, монысы да дөрес мин ди. Әмма шушы ыгы-зыгылы фетнәле заманда хаклыктан тайпылмас өчен бигрәк тә безгә Аллаһның һидаяте кирәк. Шушы хидәятне кайбер гыйлемнәр әле файдалы гыйлем дип тә әйттеләр. Чөнки файдалы гыйлем белән генә без аерабыз, нәрсә ул дөрес, хак, нәрсә ул ялган. Шулай бит? Чөнки бүгенге көндә дә менә э, мин ислам динендә, мин дин тотам дип, мин туры юлда дип тә кешене адаштыручылар бар. Шулай бит? Төрле сектантлар диек, төрле э, ислам диненнән ерак булучы кешеләр дә мин дин тотам дип динне бозып йөрүчеләр дә. Кемдер әйтә безгә, Коръән генә дә җитә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәдисләрен аның юлын инкар итә. Кемдер инде Коръәнне һәм хәдисләрне үзенең нәфесенә туры китерә, ягъни нәфесе нәрсәгә чакыра, шуның белән э, яшәмәкче була, анда рибаны да рөхсәт итәләр, шулай бит харамнарны да рөхсәт итәләр, тегесе дә ярый, монысы да ярый. Ягъни динне инде э, харамнарын хәләлләштереп, нәфес ислам дине түгел, нәфес диненә нәфес дине итеп булдыралар. Шуңа да менә файдалы гыйлем алганда гына һидаяттән туры юлдан барып булачак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дә бит Аллаһ субхана ва тааля менә Таһа сүрәсенең 114 аятында Аллаһ Тәгалә сорарга кушты. Рабби зидна илмән ди. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәргә дә Аллаһ Тәгалә сорарга кушты нәрсә? Гыйлем. Малда түгел, шулай мин. Күп балалар да түгел, дөнья ләззәте дә түгел, ә гыйлем. Чөнки гыйлем белән кеше бәхетле була ала. Шул ук гыйлем белән дә ничек итеп дөрес итеп кәсеп кылырга, ничек хәләл акча табырга, хәләл мал табырга, ул шулай ук балаларны дөрес итеп тәрбияли беләчәк. Гыйлем булганда гына. Шуңа күрә менә бу һидаят тә безгә дөрес гыйлем алырга ярдәм итәчәк. Алла Тәгалә туры юлга бастыра икән, син дөрес файдалы гыйлем алачаксың. Шуңа да Аллаһ Тәгалә дә бит менә шушы Ниса сүрәсенең 113 аятында әйтә, "Валламака ма лам такун та'лам" ди. Син белмәгәнне сиңа өйрәтте ди. Аллаһ Тәгалә белмәгәнне безгә өйрәтүче. Белмәгәнне өйрәтүче Раббыбыз. Шуңа күрә адашмас өчен, төрле фетнәләргә кермәс өчен, Хаклыкны табыр өчен безгә нәрсә кирәк? Аллаһның хидаяте, туры юлдан алып баруы. Һәм икенчесе вәттука ди, тәкъвалык ди. Тәкъвалык җәмәгать ул ике дөньяда да бәхетле итә торган гамәлләрнең берсе. Коръәнгә карасак, бик күп аятларда Аллаһ субхану ва тааля тәкъва булырга чакыра. Нәрсә соң тәкъвалык? Тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләнең әҗер савабын өмет итеп, игелекле изге гамәлләр кылу. Һәм Аллаһның газабыннан куркып, гөнаһлы, фәхиш, бозык гамәлләрдән ерак тору. Ягъни эшләмәү. Ә бу була тәкъвалык. Кеше тәкъва булган саен, ул инде изгелекнең нигезе булган биш вакыт намазны вакытында укырга тырыша. Оптовик булып, җыеп, кич белән бөтенесен укымый. Юк. Ул һәр вакытта вакыты җитү белән бишесен дә укый. Һәм ул тәкъва кеше фарызын гына укымый, сөннәтләрен дә укый. Ул сөннәтләрен генә түгел, нәфелләрен дә укый. Тәкъва булган кеше Рамазан ае җитү белән уразага керә. Әзрәк кенә мөмкинчелеге була икән, ул уйламый анда яңа күлмәк алырга, яңа iPhone алыштырырга. Ул тырыша, туктале, факир мохтаҗларга ди, Аллаһның динен үстерүгә үземнең өлешемне кертим әле дип, сәдакалар бирергә. Тәкъва кеше эшкә керергә уйласа да, иң беренче бу кәсеп, бу эш, бу һөнәр хәләлме дип сорау куя үзенә. Теләсә инде эшкә барып тотынмый. Ул зарплата әйбәт икән, моңа керергә кирәк дип ашкынмый, иң беренче сорау бирә. Нәрсә дип? Бу хәләл микән? Аллаһ канәгать булыр микән бу шушы эшемнән дип. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Коръәнгә дә карасак, тәкъваларын ничек итеп сыйфатлый? Мәсәлән, Бакара сүрәсенең икенче, өченче аятларында әйтә, ну, беренче аятта инде әлиф ләм мим шулай бит. Зәликәл китабу ла райба фих ди. Бу китапта ди берни шик тә юк ди, ягъни Коръәндә ди. Кемнәр өчен шушы руководство, канун, инструкция? Һудәллил муттакин ди, тәкъва бәндәләр өчен шушы китапта ди, хидәят ди, туры юл ди, хаклык ди. Әгәр дә кем шушы китап белән бара икән, аны укый өйрәнә икән, ул адашмаячак. Ул туры юлдан дөрес тормыш юлыннан атлыячак. Һәм кемнәр ул тәкъвалар? Аллаһ Тәгалә сыйфатлап китте. Әлләзина юъминуна бил гайб. Алар ди яшерен гыйлемгә ышаналар ди. Яшерен гыйлем нәрсә? Аллаһны күрмибез, әмма яшерен без аңа ышанабыз. Фәрештәләрен күрмибез, без аңа ышанабыз. Пәйгамбәрләрен күрмәдек, әмма ышанабыз. Китапларны бөтенесен күрмәдек, әмма ышанабыз. Тәкъдирне дә яхшысы яманы Аллаһ Тәгалә икәнен без аны күрмибез, тотып та карый алмыйбыз, әмма ышанабыз. Кыямәт көнен әле күрмәдек, карап та булмый, шулай бит? Әмма кыямәт көне булачагына ышанабыз. Менә яшерен гыйлемгә ышанучылар ди, тәкъвалылар ди. Һәм шушы ышану белән генә яшиләр димә. Юк, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва юқимуна салә ва мимма разакнахум юнфикун. Ике төп гыйбадәтне куйды. Ике кеше салкын карый торган. Намазларын укырлар ди. Ягъни биш вакыт намазны укый кемнәр? Тәкъвалылар гына. Хакыйкый Аллаһның әҗерен өмет итүчеләр. Һәм Аллаһның газабыннан куркучылар. Һәм без биргәннәрдән өлеш чыгаралар, ягъни сәдакалар бирәләр. Чөнки чынлап тор Аллаһка инанган кеше генә малын кызганмый, Аллаһ юлында сарыф итә. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля менә бик күп аятларында тәкъвалыкка чакыра. Бакара сүрәсенең 21 аятына күз төшерик әле. Я әйюхан насу убуду я әйюхан насу убуду раббакум аллази халакакум валлазина мин кабликум лааллакум таттакун ди. Эй кешеләр ди. Сезгә хәтлек яшәүчеләрне һәм сезне бар иткән Раббыгызга ди гыйбадәт кылыгыз ди. Коръәндәге иң беренче әмер нәрсә? Аллаһка гыйбадәт кылырга чакыра. Иң беренче әмер шушы Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй кешеләр ди, сезне ди һәм сезгә хәтлек яшәүчеләрне бар итүче ди, халык кылучы ди, Раббыгызга ди гыйбадәт кылыгыз ди. Итаать итегез, буйсыныгыз аңа, табыныгыз ди. Ягъни гыйбадәт кылу күңелләрне Аллаһ белән бәйләү, Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Ягъни гыйбадәт нәрсә ул? Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгалә яраткан һәм риза булган сүзләр һәм гамәлләр гыйбадәт дип атала. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм шушы гыйбадәт кылып, бәлки сез тәкъвалардан булырсыз ди. Димәк, кеше Аллаһка буйсынып, итагать итеп, гыйбадәт кылып кына тәкъва була икән. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля Бакара сүрәсендә дә әйтә тагын, менә 177 аятта Ләйсәл бирра ан туаллу уҗуһакум кыйбалал мәшрик вәл мәгъриб ди. Йөзләрегезне ди көнчыгыш яки көнбатышка юнәлтү әле ул тәкъвалык түгел ди. Э, изгелек түгел ди. Әмма ди, вәләкин ди, вәләкиннәл бир хакыйкый изгелек ди. Нәрсә ул ди? Мән әмәнә билләһи, кем Аллаһка иман китерсә ди. Кем ди? Вәл яумил ахир, кыямәт көн ышанса ди. Вәл мәләикәти, фәрештәләренә, вәл китаб, китапларына, вән нәбиенә, пәйгамбәрләренә ышанса ди. Ягъни тәкъвалык, тәкъвалык ияселәренең сыйфатларын санап китте. Һәм нәрсә ди? Карагыз, менә Коръәнгә анализ ясасак, менә бу ышану, иман күңел халәте. Аннан соң бара нәрсәләр? Гамәлләр. Һәм монда да нәрсә ди? Ва атал мала аля хуббихи. Һәм малларыннан өлеш чыгарыр ди. Үзенең яратканнарына, завил курба, туганнарына, вәл ятама, ятимнәргә, вәл мәсакин, мескеннәргә, вә ибнис сәбил, э, юлда булучыларга, вәсәилина, Ягъни сораучыларга кемдер ярдәм килә, сорап килде икән, чынлап та мохтаҗ икән, шуңа ярдәм итегез. Ва фирриqabi колларга һәм нәрсә ди? Вакамус саля. Карагыз, намазларын торгызырлар ди. Намазларын укырлар ди. Тәкъвалык иясенең тәкъвалык кем дигәндә, тагын нәрсә килде? Намаз укучылар. Ва атаз зака закатларын түләрләр ди. Вәлмуфуна биаһдихим иза ахаду. Әгәр дә килешү төзесәләр, килешүләрен үтәрләр. Менә бигрәк тә бүгенге көндә актуаль җәмәгать кеше килешү төзи, әмма килешүләрен боза. Шулай бит. Алып тора әҗәткә. Менә күпме язалар, хәзрәт сөйләшеп кара, нәсихәт кылып кара әле, менә 100 мең алып торган әҗәткә бер айга дип. Инде ярты ел үтте, әҗәтне кайтармый. Менә анда ди бизнесны башлаган идек ди, шуның хәтлек акча керттек ди. Шуңа хәтле акча бирдем ди бизнеска ди. Керем дә юк, керемен дә бирми ди, акчаны да кайтармый ди. Бизнес белән дә җүнләп шөгыльләнми ди. Ягъни килешү бар ди, ә килешү белән үтәлү ди, юк ди. Бүгенге көндә инде бу шуның хәтлек теге гафиллек, шуның хәтлек теге битарафлык, шуның хәтлек салкын караш үзебез өстендә җаваплылыкка. Кеше шушы килешүләрне үтәми башлады. Вассабирина фил бәси вад-дарра ва хина бәс. Ягъни сабыр булырлар ди. Кайгылы авыр чакта да һәм рәхәт чагында да. Улаикаллазина садаку. Алар ди сыдык, ягъни дөреслек әһелләре ди, шушы Аллаһ субхана ва тааля белән муамаләдә ди, ихлас ди, эчкерсез ди. Улайка хумул муттакун. Менә шулар гына, менә әле санап киткәннәр генә алар хакыйкый тәкъвалык ияләре ди. Һәм беләбез, менә җәннәткә дә керә кемнәр генә? Тәкъвалык ияләре генә. Һәм өченчесе нәрсә? Гыйффәтлек. Беләбез инде теге гыйффәтле хатын, гыйффәтле кыз диләр. Шулай бит бездә инде гыйффәтлеккә әйтелә, мәсәлән, зина кылып фәхишлек белән шөгыльләнми икән, намусын саклый торган хатын кыз икән, безгә гыйффәтле диләр инде. Әмма гыйффәтле ул менә шушы Аллаһ тыйган харамнардан тыелу. гыйффәтлек була. Шуңа да менә бу харамнардан тыелырга, кайбер кеше харамнан бик җиңел тыела, шулай бит? Әмма кайбер кеше инде тыела алмый харамнан. Менә бу шулай Аллаһның ярдәме. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа гыйффәтлек бирә икән, ягъни тәкъвалыкның янында бик якын инде. Әмма гыйффәтле ул хәтта э, үзенә менә шик төшерә торган фетнәләрдән, үзенә э, намусын пычрата торган кайбер гамәлләрдән дә ерак тору. Була гыйффәтлек. Аллаһ Тәгалә менә кешегә гыйффәтлек бирә икән, ул бар төрле харамнан, фәхешләрдән, явыз гамәлләрдән тыелачак. Әмма җәмәгать менә бу харамнан тыелу ул бик җиңел гамәл түгел, әгәр дә безгә Аллаһ Субхану ва Тәгалә аны җиңеләйтмәсә. Шуңа да Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, гыйффәтлек бирсәң иде дип. Һәм дүртенче инде монда соралды әл-гыйна, гыйна, гани, бай дигән сүз бит инде гани шулай бит, гыйна, байлык, ягъни мохтаҗлык төшмәү. Мәсәлән, әгәр дә безнең, әлхәмдулилла, теге өстәлебездә ризыгыбыз бар икән, киенергә киемебез бар, шулай бит, яшәргә йортыбыз йөри торган машина бар. Шулай гына яшисең икән, гыйбадәт кылырга да, тормышны алып барырга да җиңел. Әгәр дә инде гел мохтаҗлыкта икәнсең, гел уйлыйсың, зарплата бетте, әле ике атна бар икенче хезмәт хакына, шулай бит, ничек итеп ризык алып кайтырга инде, менә анда машинага да запчасть кирәк, балага да кием кирәк, әзрәк тормыш тар була, шулай бит, бик борчыласың. Теге Алла сакласын инде, э, кайбер кеше хәтта намазга да салкын карага мөмкин, шабаш кыларга нитеп әяннар укырмын дип. Әгәр дә инде менә мохтаҗлыгың юк икән, син гыйбадәтеңне дә тырышасың үз вакытында укырга, мәчеткә дә йөрергә, гыйлем алырга да, Коръән укырга да вакыт кала. Шуңа күрә менә без Аллаһ Тәгаләдән монда сорыйбыз. Шушы малга, кешеләргә хаҗәтебез төшмәсен, ягъни мохтаҗ булмасын ди. Менә тагын бер зур мохтаҗлык ул, әй, тагын бер зур байлык ул күңел байлыгы. Теге Пәйгамбер саллаллаху алейһи дә әйтте бит, хакыйкый байлык ул ди, ниндидер күп нәрсәләргә ия булу түгел ди. Анда мебель, анда давай техника булсынмы, йортлар, машина, ә чын байлык ди күңел байлыгы. Ягъни Аллаһ Тәгалә биргәненнән канәгать булып, шөкерле булу. Булганыннан, булганының кадерен белеп, бәхетле булу. Һәм менә бу байлык та, мохтаҗ булмау да ул бездән тормый. Кемдер уйлый, менә минем эшемнән, минем акылымнан, минем тырышлыктан тора. Юк, җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләдән тора. Чөнки барлык хәзинә, барлык байлык Аллаһ астында. Чөнки пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә бу хәзинәләргә ия түгел ие. Ән'ам сүрәсендә дә 50 аятта пәйгамбәребез дә әйтте бит, кул ди. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтергә куша. Ла aqulu лакум инди хазаинуллаһи ва ла а'ламул гайба ва ла aqulu лакум инни малак ди. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә шундый бу дөнья байлыгына я түгел. И пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә әйтергә куша, мин ди, әйтмим ди, миндә ди Аллаһның хәзинәләре дип. Мин әйтмим ди, мин яшерен гыйлемне беләм дип. Мин әйтмим ди, ниндидер патшалыкка ия дип. Ягъни чын патшалык, байлык ул Аллаһ кул астында. Аллаһта гына. Хәтта менә пәйгамбәребез дә әйтте, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, Араф сүрәсенең 188-нче аяттә, Кул әйтте, ягъни аларга да, мөселманнарга да, иман әһелләренә, кешеләргә әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтергә куша. Ла әмлику ли нәфси нәф'а ва ла дарра ва ла дарран илля ма ша Аллаһ ди. Мин ди, хәтта үземә дә ди, берни файда да китерә алмыйм һәм зыян да китерә алмыйм ди. Илля мәгәр Аллаһ теләмәсә генә. Ягъни бөтен безнең тормышыбыз русча әйтсәк зависит кемнән? Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ тели икән файда китерә һәм Аллаһ теләсә генә ниндидер борчудан, мәшәкатьтән, зыяннан, проблемадан саклап кала ала. Шуңа да бит менә тормышта да күрәбез. Эшлисең, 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 тырышасың, әмма син теләгән нәтиҗә юк. Кайбер сәүдәгәрләр яза шулай бит. Хәзрәт, нишләп шулай икән ди, менә рекламага түләдем инде ди, товарны инде булдыра алганча сыйфатлы итеп ясыйм инде ди. Кешеләр белән матур мөгамәлә кылам. Но мин уйлаган керем юк ди. Бөтен нәрсәне кылам ди, менә миннән торганы. Но керем юк ди. Ә бар да янда бер дус малай инде. Рекламага да тыкмый ди. Бик тырышып эшләми дә әле хәле генә. Но эш өеп килә ди аңа ди. Кереме дип бик күп ди. Кайбер кеше бит инде 3-4 сәгать кенә эшли, кемдер 12 сәгать эшли. Но бу 3-4 сәгать эшләгән ул яхшырак яши, күбрәк керемле була, бу көне-төне чапканга, тырышканга караганда шулай бит. Ә җәмәгать байлыгыбыз да эшебезнең нәтиҗәсе дә Аллаһтан тора. Шуңа күрә үзебезнең акылга, тәҗрибәгә таянып түгел, нишләргә кирәк? Һәр вакытта да Аллаһ белән бәйле булып, Аллаһтан ялварырга. И Раббым, байлык бирсәң иде, хәерле керем бирсәң иде. Кешегә мохтаҗлыкка төшергә язмасын иде дип нишләргә кирәк? Аллаһ субхана ва тааладан сорарга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля барчабызга да тауфик, һидаят бирсен ие. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, шушы хаклыктан адаштырмасын дип, һидаятне туры юлдан алып баруны сорыйбыз, тәкъвалык сорыйбыз инде, гыйффәтлек һәм нәрсә? Байлык, мохтаҗ булмауны. Аллаһумма инни әсәлүкәл һуда вәт-тука вәл-афафа вәл-гина. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.